Assalamu алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа гасыр каналында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта хәерби басуларына йөк машиналары юл салган. Килгән зыян капланырмы? Акча кызганумы, әллә уаемсызлыкмы? Терлекчелек комплексларын ябык режимга күчерү эше нигә акрын бара? Сарык йонын тапшырыр урын бар. Китерелгән йон сыйфатлы булсын ди Гаро кооперативы хезмәткәрләре. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Җәйге шелләне сагынырга да өлгергәндер инде күпләр. Июль ахырында көндә килеп яуган яңгырлар республикада кызу типлар белән башланган уракның тизлеген сизелерлек киметте. Әмма әле август ахыры түгел, югалтулар артыр дип борчылыр урын юк. Әнә шул Казан үзәгендә күзәтелгән җил давыллары, бозлы карлары гына куркыныч. Гыйнвар аендагы көчле бураннарның чагылышы булгандыр инде бу күренешләр. Бүген игенчеләр бөртеклеләр чәчелгән мәйданнарның 17%-ында ашлыкны җыеп алган. Барлыгы 700 мең тоннага якын икмәк амбарларга салынган. 1 гектардан якынча 32,3 центнер уңыш чыга. Уңышның иң күбе Тәтеш районында, гектарыннан уртача 50 центнер суктыралар. Минзәлә белән Яңа Шишмәдә бу күрсәткеч 43 центнер. Тукай һәм Аксубай районнарында 39 центнер. Аксубайлылар уракның чиреген тәмамларга да өлгергән инде. Синоптиклар яңгырлы көннәрне атна ахырына кадәр дәвам итәр дип фаразлый. Шуннан соң комбайннарда ныклап эшкә керешер мөгаен. Урып җыю башланган бер вакытта безгә Лаеш районы Хәерби авылыннан шалтыраттылар. Элек Хәерби булып йөртелгән данлыклы хуҗалык хәзер фермер хуҗалыгы булып йөртелә. Казан шәһәренең бакча башында гына урнашкан бу хуҗалык әле дә күрсәткечләрен түбән төшерми эшләп килә. Билгеле инде, башкаларга якын булганлыктан җирләре дә кысыла, эшчеләре дә юк дәрәҗәсендә. Читтән кешеләр яллап, аларга тиешле шартлар тудырып хуҗалык итә фермер. Әмма бу авырлыкларны кыенлыкка санамый да Радик Вафин. Бүген аны иген кырларын, күп еллык үлән басуларын авыр йөк машиналарының таптап йөрүе борчый, күңелен әрнетә. Югыйсә, урак башланды гына. Күпме хезмәт куеп, чыгымнар тотып үстергән игеннәрне җыеп алырга да мөмкинлек бирми төзелеш оешмалары. Авыл хуҗалыгында хезмәт куючыларны сонга да сукмыйлар икән бит хәзер. Менә нәрсә хезмәт дәртен сүндерә. Йөк машиналары өчен трассага әверелгән фермерның иген кырларын Гүзәл Хөсәйнова барып күреп кайтты. Әйбәт бу елның шәйбәт. Әйбәт менә будай суктык. 30-40-ны бирдине будай, менә арсылы бетап, 25-20 җилләрне биреп бара инде. Хуҗалык җитәкчесе Радик Вафин да бу кыр турында горурланып сөйли. Үзебезнең республика галимнәре чыгарган тантана сорты быел да үзен сынатмаган. Һава шартлары да уңай булды. Белгечләр, механизаторлар да уңыш өчен көчен кызганмаган. Кырларда күкрәп уңган уңышны куанып суктырасы гына бит инде. Тик менә игенченең шатлыгын бозучы факторлар да бар. Менә монда Велес дигән компания дигәндә инде военный объект төзеделәр. Шунда инде менә юл салып, таптап бетерделәр. Менә дигән кырларны безнең теге душа плачет, шуларны күрәбез. Аларның тоже представители белән сөйләшкәнем, хотя бы мәйтәм какой-то взаимопонимание. Берәүләре хәрби объект төзегән, икенчеләре шуңа электр энергиясе тоташтырганнар. Басу хуҗасына әйтеп тә тормаганнар. Без аны чәчмичә киткән булар планда уны. Ну экстренный булса да әйтергә, или хат синажга булса да алган. Аны синажга да алмаган, бер нәрсә калмаган. Таптадылар да, ярсына чүгүсә, ярсына бердә. Яна плодородный слойында. Дөрес казымаганнар, казаганда киткән уларны. Беренчедән уңышның күпмедер өлеше юкка чыкты. Икенчедән бу арендага алынган пай җирләре. Нәрсә дип әйтим мин аларга? Мен даже сүздә беләм бит инде за сохран, за все отвечаю. Jarар теге договор буенча продукциясын бирәмен, сөйләшкән продукцияны җиргә ул бит һәмдә үзе алса берничә чәчә дә алмыйм, ура да алмыйм, берничә алмыйм. Шушы бер очрак кына булса, Радик әфәнде аны безгә хәбәр итеп тә тормаган булыр иде. Ә менә монысыннан соң күңелендәге соңгы тамчы өмет тә сүнгәндер мөгаен. Гомумән, басу таптау проблемасы белән ул күптән көрәшә икән инде. Узган ел, мәсәлән, Новосибирскийларның юл төзү оешмасы Казан һава аланына яңа терминал төзи башлаган булган. Аларның йөк машиналары да басу уртасыннан җилдергән. Басу уртасына салынган юлга таш түшәгәннәр әле. Хәзер аның ташлары кырыйда да таралып ята. Кырны эшкәртергә кергән агрегатларны да софтан чыгарачак инде алар. Алар риза булдылар анарга. Без бу представительгә бирдек, бүтән ниләрне санап үзебезнең ущербларны. Ул Көзгө тапталган мисез. Тапталганнарын әле. Хәзер ул тагы да күбәйде.
Бұл тағы да көбейді. Қазір өлшесек тағы да көбейді. Олар аны алдылар, біз с верхами согласуем дейділер де, и шуннан бір ненде связь да жоқ, контакт та жоқ. Біз булгандагына да мыннан дистәләп йөк машинасы үтеп китте. Алар бер якка буш барса, кирегә авыр йөк төяп кайта. Алар үткән җир өсте ташка әйләнгән инде. Представляете груз, когда 40 тонн. Күз алдыгызга китерегез. КАМАЗ машинасы йөге белән бергә 65 тонна авырлыкта була. Шушы масса туфракны ташка әйләндерә. Менә монда хәзер рәттән 3 КАМАЗ йөрлек таптаганнар. Ә бит бу басу юлы, ул бер машина сыярлык юл гына булырга тиеш. Бу җирне кире рәткә китергәнче күпме тир түгәргә кирәк, күпме техника ватыла дигән сүз. Бу хуҗалыкта колхоз вакытыннан бирле инде 55 ел эшләгән баш агроном Шамил абый Кушмин бу басуларны үзенең 5 бармагы кебек белә. Һәрберсе өчен борчыла. Урып җыюның 3тән 1 өлеше тәмам. Уңышның күпме чыгуы да билгеле ди белгеч. Бу кыр безнең 44 син урожай бирде. Шуның менә бүгенге без күреп торабыз. Менә бу минутта тора. Таптылган менә бу жол төзүчеләр тарафыннан бер нәрсәгә карамыйча бөтен җирне таптап изе бетереп шушында жол салып, менә монда таптап бетерделәр. Моңа җан ачы, йөрәк әрней. Монда менә хуҗалык җитәкчесе Радик Кадирович әйтеп китте. Йөрәк әрней, ул дөрес әйтә, потому что бу хуҗалык 30 еллык бөтенләй бетеп барадыр. Ул килеп лежачий состояниедә. Ул монда килеп, менә үзенең бөтен хезмәтен, бөтен саулыгын биреп шушы хуҗалыкны күтәрде. Тапталган басу бер, тәҗрибәле агроном күпме уңышның юкка чыгуын исәпли бүген. 30 гектар җир аҗымыны югалттык без, аҗымы көзгә будай. Әгәр менә шушы барына турында артта тагын бар анда. Шунда безне үчереп 40 сентнедан 120 тонна үчереп хозяйствога. Акчага әйләндерсәк, без семеновс хозяйство 2 миллион сомлык үчереп килде. Бүгенге көндә шушы жол төзүчеләр аркасында. Дөрес, хуҗалыкка килгән зыянны исбатларга да кирәк бит әле. Өстәвенә таш салып киңәйтелгән юл аркасында туфракның уңдырышлылыгы кимүен дә ачыклау мөһим. Әлеге уңайдан Радик Вафин Россельхознадзор инспекторларына мөрәҗәгать иткән. Күпме җир бозылган, күпме җир щебенка белән капланган, алар үлчәнде һәм шул бозылган җир, тапталган җирдән инде җир туфрагы алынды. Агрохимический показательларга шушы лаборатор тикшерүләрдән соң инде билгеле булачак, җиргә зыян килгәнме, юкмы. Дөрес, басу җирендә бүтән эшләр башкарылмый тормый анысы. Әйтик, нефтчылар, газ хезмәте, электриклар һәр кайсы үз эше белән мәшгуль. Әмма һәр эштә канунны бозмый гына, тәртип белән башкарылырга тиеш бит. Барлык юридик затларга инде һәрбер вакытта җир туфрагын күчергәндә плодородный слой дип әйтик, разрешительный документлар булырга тиеш. Анда иң беренче ордер, икенче рөхсәт җир хуҗасыннан, өченче именно проект культивация. Штрафлар зур түгел, 3000 сумнан алып 40 меңгә кадәр. Тик җир бозылуы исбатланса, саннар үзгәрә. Җир бозылуы исбатланган икән, инде монда ущерб санала. Анда миллионнар, анда площадьтан карый инде. Бүген Радик Вафин кырларны таптап, чәчүлекләрне бозган оешмаларны табып, аларга ризасызлык белдереп мөрәҗәгать әзерли. Biz de ул оешмаларның бер вәкиле белән телефон аша элемтәгә кердек. Ул үзен Александр Романович дип кенә таныштырды. Мы ездим конкретно по той дороге, которая всю жизнь там была. Мы ее подсыпали щебнем и там и ездили. В 4 ряда, если честно, я не понимаю даже, о чем речь. У нас вот всю жизнь, всю дорогу мы сколько ездим, сначала тут стройки, где проходили, только потом по той дороге, которая была изначально. Ее даже в Яндекс.Картах, если открыть, в любой, вот видно одно и то же. Помимо нас, какие-то еще работы там производят и также ездят. Үзегез дә ишеттегез. Басуга юл салучылар әлегә килгән зыянны каплау ягында түгел. Әгәр бу эштән баш тартсалар, Радик Вафинга соңгы адым, ягъни мәхкәмәгә мөрәҗәгать итәргә кала. Авылларда терлек саны кимү күзәтелүен хәбәр иткән идек инде. Әлегә шул 6-7 һәм оннан да күбрәк сыер тотучылар хисабына гына хәлләр алайык мөшкел түгел. Аграр тармакта да шул ук хәл. Узган елга караганда баш саны кимәгән хуҗалыкларда. Бары тик зур сөтчелек комплекслары төзелү бәрабәренә генә республикада сөт җитештерү ел сайын арту ягында. Бүген мәсәлән Минзәлә районында 6000 баш савым сыерына төзелгән комплекс эшли.
Тагын 10 000 баш сыерга яңа комплекс төзергә җыеналар. Әнә шундый зур сөтчелек комплекслары бүген ябык режимда эшләргә тиеш дигән таләп куя ветеринарлар. Бу читтән йогышлы чирләрне кертмәү максатыннан эшләнә. Таләпләр ел башында ук куелса да, алар республика буенча нибары 25%-ка гына үтәлгән килешәле. Әгәр авыру килеп чыкса, Алла сакласын, агрофирма яки хуҗалыкның бизнесы туктала дигән сүз. Нәрсә соң ул ябык режимда эшләү? Анысын Арча районы Яңарыш агрофирмасы мисалында анализларбыз. 2005 елларда хуҗалык җитәкчеләре мондый сөтчелек комплексларын чит илләргә барып кына күреп кайта иде. Хәзер инде республиканың кайсы гына районына барсаң да, мондый комплексларны күрергә була. Бүген бу комплекслар өчен куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәү төп бурычка әйләнде. Чөнки кешеләр, техника һәм читтән кайткан мал белән төрле авыру ширләр килеп керергә мөмкин. Кызганыч, андый очраклар булгалады республикада. Без хуҗалыклардан бүгенге көндә 3 әйбер сорыйбыз. Иң беренчесе кыйма белән әйләндереп алынган булуы кирәк. Икенчесе килгән эшчегә шишенеп киемен алышып, икенче кием киеп кергә безнең киенә шишенә торган пунктыбыз булырга тиеш. Без аны инде дисбарьер дип атыйбыз һәм өченчесе килгән техникага зарарсызландырып кертергә яңадан менә шундый зарарсызландыру пункты була. Ул безнең дисбарьер дип атала. Менә шу 3 атрибутны эшләгән хуҗалыклар инде безнең читтән керә торган авыртулардан күпмедер сакланган дип әйтергә була. Арча районы Яңарыш агрофирмасының сөтчелек комплексын бүген тулысынча ябык режимда эшли дип әйтә алабыз. Барлык мәйданы да кыйма белән әйләндереп алынган. Техника керә чыга торган урынга дисбарьер эшләнгән. Бер җирдән кереп йөри торган гына урын, дисбарьерлар белән менә безнең обязательно бөтен тракторлар, керә торган машиналар, алар именно дисбарьер аша, дизраствор аша узалар. Вот, эчтәге техника безнең моннан чыкмый, монда гына эшли ул гел. Шул молоковоз килә инде и, ну, бер-ике шул салам кертә торган, азык кертә торган техникалар булырга может. Заправка да. Куркынычсызлык кагыйдәләренең күбесе үтәлгән комплекста. Хәзер техника кереп чыгып йөри торган менә бу бинаны җылытасылар бар. Чөнки дисбарьерга салган сыеклык кыш көне бозга әйләнеп үзәкләренә үткән. Мен инде кыш көне монда теге неләр тасулар да салып карадым, но булмый. Йылытабыз быел прямо отоплениелар куеп, полностью эчләрен йылы ясап, низамат өстенә дә, içенә дә теплый пол ясап. Шулай гына кытылып була, но аны ул бегенкене безнең өчен теге чисто для галочки гына түгел. Менә бу куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәүче корылмаларны төзү шактый кыйммәткә төшә. Бәлки кайбер агрофирмалар акча кызганып та ябык режимга күчүне кичектереп тора торгандыр. Шушы ябык режимга күчү буларга инде 15 миллион сум акчага төшкән. Кыйбатмы бу дип сораганда, әлбәттә 15 миллион дип сорасаң хуҗалыкка кыйбат. Әмма бүген комплексларыбыз, сөтчелек комплекслары бик кыйбат бәягә салынган. Безнең республикада ярты миллиардтан 10 миллиардта кадәрге салынган комплекслар бар. Алар бик кыйбатлы. Буларны саклар өчен 15 миллион акча яңадан үстәмә шушы проектка салу мин күп дип саламасым. Авыру килеп кергәч тиз генә эшләргә кирәк дигән карарга килүчеләр дә бар. Әмма ул вакытта соң була инде. Терсәк якын булса да тышлый алмыйсың. Шуңа да ветеринарларның таләпләрен үз вакытында башкаруың хәерле. Әгәр менә бу әйберләрне эшләмәсәң, бер көндә бөтенесен югатып була. Бар бит примерлар бар. Да, шуңа күрә ул безне бик куркытты примерлар. Яңарыш агрофирмасының бу комплексындагы сыерлар Галштин тукымлы. Берсе 200 мең сум тора дип исәпләсәк тә, 1200 сыерның бәясен ачыклау кыен түгел. Әле бозаулар тоналарны да өстәсәң шактый саллы сумма килеп чыга. Алла сакласын, авыру килеп керә калса, күп метрлекне бер атнада юк итәргә туры киләчәк. Бүген биредә мал азыгы әзерләү үзәге дә эшләп тора. 21 елда без мартны җибәрдек, Купмараның миксерын. Без анда көненә 120 тонна тирәсе корм ясыйбыз. Бөтен добавкаларны үзебез ясыйбыз. Менә хәзер вакытта без линияны җибәрәбез, комбикорм линиясын. Планда безнең анда 20 тонна көненә комбикорм ясарабыз үзебезгә. Сыйфатлы азык ашатуның нәтиҗәсе күз алдында. Бер сыердан елына уртача 10 мең килограмм сөт савалар. Киләсе елга бу күрсәткеч 11 мең килограммга күтәрелер дип өметләнә Ришат Валиев. Агрофирманың төп керем чыганагы да шушы комплекста бит. Без теге елны плен свидетельство алдык. Безнең планда ел сайын 10% от поголовья сатып бара таналар. Таналарны әзерләү өчен икенче урын кирәк. Танар условиялар кирәк, шуңа яңа корпус арты дибез. Дөрес, электә терлекчелектә андый йогышлы ширләр чыккан диярсез. Әйе булган. Әмма ул вакытта авыл сайын ферма, ул фермаларда 400 баш сыер асралган. Хәзерге комплекслар элеккегә 5-6 авыл фермасында асралган терлекне сыйдыра. Бүген республика күләмендә төп максат зур комплексларны ябык режимга күчерү. Аннан соң гына 100-150 башлык фермаларга чират җитәчәк. Аннан соң инде без кичкенәрәк, урта куллы хуҗалыкларга күчәчәкбез.
Әлбәттә, аларга таләпләр шул ук, әмма аларны гадиерәк итеп эшләп була. 100 баш сыерга әлбәттә моның хәле кыйбатлы 15 миллионлык безнең саклану пунктлары төзү кирәк түгел. Аларның гадиерәк формулары бар, без аларга тәкъдим итәчәкбез. Иң беренче, саклану чараларын үзебез күрик җәмәгать. Сакланганны саклармын дигән гыйбарәне истән чыгармасак иде. Авылларда йөргәндә еш кына сарык асраучылар белән дә очрашырга туры килә. Сарыкның ите кыйммәт хәзер, бәясе дә югары. Тик менә аның йонына һәм тирегә сорау да, бәя дә юк дип зарланалар. Кемдер аларны яндыра, кайсылары чүплеккә ташлыйбыз яки күмәбез ди. Бу атнада Кукмара районына баргач, Гаро исемле кулланучылар кооперативының сарык йоны җыю белән шөгыльләнүен күреп кайттык. Кайчандыр Кукмара районында да кулланучылар берлеге эшен туктаткан булган. Рөстәм Миңнеханов кушуы буенча Татарстанның кулланучылар берлеге райпо булмаган районнарда аларның эшләрен яңадан оештырып җибәрде. Бер Кукмарада гына да 3 кооператив эшли хәзер. Тулырак киләсе видеоязмада сөйләрбез. Кукмара читендәге сарык йоны кабул итү бинасы. Көн сайын халыктан йон кабул итәләр бирде. Рифкат абый күптән шушы хезмәттә инде. Авылларда сарык асраучылар кимесе дә йөргән аякка йон йөрә. Хәрәкәттә бәрәкәт дип җаваплады. Алтымы районында Елабуга Утмуртиядә крайындадырак, Мамадыш, Кукмара, Саба, Теләче, Орша, Балташ, менә минем йөри торган районнар шул. Иншалла, мин җон җыя башлаганда күп кеше шулай дип әйтәдер инде, хәзер халыкны әз генә булса да өйрәтәм инде. Дип әйтимме соң инде, таш сатмаска тырышам инде. Кайткач тагын чистартмыйчы булмый, җегетләр тоже бераз гәләргә мурт. Рифкат абый бирегә сарык йонын атнага 2 мәртәбә китерә. Аның кебек йон җыючылар бар әле ди Гаро кооперативы җитәкчелеге. Раниф Хабибрахманов кебек якындагылар үзләре дә китереп тапшыра икән. Сарык сыны алган инде ишек ачыгын көтеп бирим, гел киләсең бу капая булган була, карыйсың ачык. Мин килгән җавык була. Бу мәйтәм ачык булса 2 ишек ачык килде инде. Төштә 2 ишек ачык бит. Килгән йонны шунда ук аралый баралар. Эш булмаганда килеп тормыйбыз ди Гүзәл апа. Бу хезмәттә 2010 елдан бирле эшли инде ул. Йон аралау җиңелләрдән түгел. Ордырада акчасын вакытында биргәч, хуҗаларыбыз бик әйбәт, шуңа күрә гел эшлисе килеп тора, шакырганда киләбез. Шипалкада да эшлибез, пристада эшлибез. Алай бик авырлыгын сизмибез. Менә монысы сарык йонын тарый торган станок. Аны егетләр 15 ел элек табып алып кайталар. Ул йонны беренче эшкәртү үткәрә. Кооперативта 8 кешегә эш урыны булдырылган. Хәзер язгы йонны да итек басарлык итеп эшкәртәбез ди Илнур. Язгы җон бит инде ул озын була. Итек басырга озын җон белән итек басып булмый, шуның өчен без аны бу шипалка чарып, өздереп, ваклатып, менә шундый мотор иттереп чарып куябыз инде. Сарык йонын станокта яхшылап тараганнан соң ул менә шушындый хәлгә килә. Булай гына өеп куйсаң, урынны күп алачак. Шуңа күрә аны икенче станокта ныгытып кысалар. Нәтиҗәдә менә шундый түкләр барлыкка килә. Аларны йөртергә дә уңайлы, теткәннән соң итек басу өчен менә дигән шимал була. Язгы җон итек басып булмый, шуның өчен без Түркменстаннан юган җон кайтартабыз. Теге үзебездә инде теге җон ю сахлары булмагач инде безгә юган җонны Түркмениядән кайтартырга туры килә инде. Шуның өчен Түркмениядән кайткан җон белән юган җон белән үзебезнең язгы җонны кушып итек басарлык иттереп чарабыз. Бүген кооператив җитәкчелеге сарык йонын юу турында хыяллана. Йон эшкәртүдә иң авыры да шунысыдыр мөгаен. Юа башласак, Төрекмәнстаннан йон сатып алып мәшәкатьләнмәс идек диләр. Үзебездә без аны бик эшләрик, ул безнең теге хыял инде, потому что ул бик кыйбатлы завод булачак. Шуның өчен үзебезнең акча гына җитми, анда миллионнар зур акчалар кирәк. Шуның өчен менә обещайталар инде, может булыр, иншаллах. Сезнең бу кооперативыгыз шулык безнең кулланучылар республиканың кулланучылар берлегенә карый бит. Әйе, шуңа карый без шунда СПСК Гаройны. Алар белән бергә аларның ярдәме белән шул лайтырып эшлибез. Машинаны да алар алып бирде. Машинада алып бирде. Татарстанның кулланучылар берлеге бу эштә Гаро кооперативына ярдәм итәргә ышандырды. Кооперативның еллык йон кабул итү күләме дә шактый. Алар бүген үзебезнең республикада гына эш итми. Шимал буларак йонны башка өлкәләргә дә илтеп саталар. Без бит елга 200 тонналап сатабыз ул җонны. Шуның өчен без Челябинскка да парабыз, Чувашиягә сатабыз, даже Подмосковьеда гадап парып бирәбез. Тверьгә хәтле җонны парып бирәбез, шулай кругом эшлибез. Әле Великий Новгородка да җон бирәйгә әле моңарчы килеп алып китәләр. Безнең менә шулай итеп итеккә яраклаштырылган җонны бик яраталар. Әлбәттә, сарык йонын алучы юк дип зарланып утырмаска кирәктер бүген. Бер Рәфкат абый гына бөтен республиканы йөреп чыга алмый.
Берничә авылның сарык асраучылары берләшеп, сарык йонын Кукмарага китереп бирә алалар. Егетләр йонны күләменә карамый кабул итә, сыйфатлы гына булсын. Если жоннар әйбәт булса, теге тигәнәккә батмаган булса, инде караган жон булса, бөтенесен алып барабыз инде. 80 сумлыгын да алабыз, 90 сумлыгы да бар, көзге жон, чиста көзге жон булса, аны 100 сумга хәтле бәя биреп алабыз. Шуңа күрә сезгә китсәләр булаймы? Була, алабыз, китерсеннәр генә. Кукмараның элеккеге райпосы менә шушында урнашкан булган. 2000 елларда ул бөлгөнлеккә төшеп эшен туктата. Бераз вакыттан соң аны конкурс идарәчесеннән Илхаметтин Зарипов үзенә ала. Ул чорда 30 кибете һәм ипи пешерү цехы гына турып калган була. Без сатып алганда кибетләр эшлидер, бу хлеб завод эшләмидер, бернинди производство юк. Бүген көндә без шушы терекләндереп, түбәләрне яңартып, тәрәзәләр, ишекләр куеп, помещенияларга әз булса ремонт ясап, яңа оборудование алып, бик зур рәхмәт безнең президентыбызга, правительствога, Министерство сельского хозяйства безне поддержали. Без башта ипи пешерә башладык. Бүген икмәк пешерү цехы тулы куәтенә эшли. Биредә камыр ризыкларының 60-ка якын төрен пешереп сатуга чыгаралар. Көн сайын 3000 тонна ярым продукция дигән сүз бу. Элеккедән калган бина булганлыктан хәзер цехны капиталь төзекләндерергә исәпләре. Янәшәдә ит һәм яшелчә эшкәртү цехы. Без килгәндә кызлар тырышып пилмән бөгә иде. Кулдан бөгелгән пилмәнгә сорау зур дип аңлатты алар бу хезмәтнең асылын. Узакламый яшелчәләрне дә консервлый башлаячаклар. Электән Кукмара лимонады тәме белән башкаларыннан аерылып торган. Азык-төлек комбинатыннан соң бу эшне Кабат Кукмара кулланучылар җәмгыяте җанландырып җибәргән. Хәзер биредә көн сайын сатуга 10 тонна лимонад тутырыла. Кукмара районында ипи пешерүчеләр дә, ит эшкәртүчеләр дә җитәрлек. Көндәшлек зур. Шушы көндәшлеккә ничек итеп каршы торырга соң кулланучылар кооперативына? Көндәшлеккә шул гына була, если син качественный әйбер чыгарасың икән, халыгына күрә, шуңа күрә ала. Бүген безнең пилмән цехы яхшы эшләп килә, җиткерә алмыйбыз даже пилмәнне. Мясной цех яхшы эшләп килә, колбасный цех. Татарстан кулланучылар берлегенә кергән кулланучылар кооперативлары кибетсез калган кичкенә авылларны да көндәлек кирәк-ярак белән тәэмин итеп тора. Республикада шундый 130 авыл бар. Районнарда 2019 елдан кооператорлар хезмәтен яңадан торгызуның максаты да халык белән элемтә булдыру иде бит. Безнең беткән авылларыбызда инде анда кибет салуның мәгънәсе юк. Ул кибетне содержать итәргә кирәк, во-первых, инде икенчедән кибетчесенә акчасын, зарплатасын түләргә кирәк. Бу яктан бик авыр, шунлыктан без менә автолавкалар таратабыз ел сайын инде. Ул безнең инде быел да таратылды, менә 10 машина бирелде инде. Шушы автолавкалар менә кибетләр булмаган авылларда шушы продукцияны үзенең графиги буенча, үзенең вакыты буенча алып барып, тапшырып, бөтен халыкны ипи белән дә һәм сөте белән дә дигәндә инде үзенең җитештергән продукцияләр белән халыкны тәэмин итә авылларда инде. Кукмарада кулланучылар кооперативының 3-нчесе АИСта эшләп килә. Аларның бүгенге эшчәнлеге җәмәгать туклануы, халыктан макулатура һәм яшелчә җыюдан гыйбарәт. Көн узын халыкны сыйфатлы кайнар ризык белән сыйлый торган кафеда ачканнар. Торт пешерү цехына да заказлар артып тора икән. Илгиз Шаһабиев әйтүенчә, алар башта үзләре генә эшләп караган, әмма 2019 елда кулланучылар берлеге канаты астында эшләргә карар кылганнар. Оңарчы эшләргә авыррак инде. Дотация системасына кергәч, субсидиялар белән аннан соң машина бирделәр, менә газель машинасы, ВИЗ машинасы алдык. Халык йөри, көнгә примерно 200-250 кеше ашый. Абитка кереп, абит ашыйлар даган, аннан соң кичкә үзләре белән дә кайтып китә башлалар. Хәзер менә өлкән кешеләр дә күп йөриләр. Аларга контейнер белән бирәсез? Аларга контейнер белән биреп җибәрәбез әйе. Бүген республика кулланучылар җәмгыяте булмаган районнар калмады. Һәр кайсы район халкына хезмәт күрсәтә. Әле хәрби операциядә катнашучы егетләребезгә дә даими ярдәм итеп торалар. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Безгә сорауларыгыз булса, аларны экранда күрсәтелгән WhatsApp номерына язып җибәрә аласыз. Туган җиребездә бәхетле мул яшик, исәнлектә күрешергә язсын.